Язучы фронтовик Ғабдрахман Әбсәләмов 20-нче йөз татар әдәбиятында үзенең ныклы урыны булган, әсәрләре әлегәчә иң күп басыла һәм укыла торган әдипләребезнең берсе. Аның 1960 елларның беренче яртысында язылган Ак чәчәкләр русчага тәрҗемәдә Белые цветы романы төрле телләрдә 5 миллион данә тулай тираж белән дөнья күрә. Ғабдрахман Сафа улы Әбсәләмов 1911 елның 28 декабрендә элекке Пенза губернасы Краснослободск өязе, хәзер Мордва республикасының Ковылкино районы Иске Аллагол авылында туа. Үз авылларындагы башлангыч мәктәпнең 3 сыйныфын тәмамлагач, ул Мәскәүгә китеп, укуын Нариманов исемендәге 27-нче татар урта мәктәбендә дәвам иттерә. Шунда әдәби иҗат белән кызыксына башлый. Әдәби түгәрәккә йөри, пьесалар, шигырьләр һәм хикәяләр яза. Арада берсе Әнвәр Тегермәне исемле шигыре Октябрь баласы журналында басылып та чыга. 8-нче сыйныфны тәмамлагач, Ғабдрахман Әбсәләмов ФЗО мәктәбенә укырга керә. Аннары 7 елга якын Мәскәү заводларында слесарь һәм токарь булып эшли. 1940 елда Максим Горький исемендәге әдәбият институтын тәмамлый. Шул ук елда Татарстан дәүләт нәшриятында яшь әдипнең балалар өчен язылган Киләчәк безнеке исемле пьесасы, ә тагын бер елдан Бәхет кояшы исемле хикәяләр җыентыгы басылып чыга. 1941 елда Ғабдрахман Әбсәләмов сугышка алына. Башта Карелия фронтының диңгез бригадасы составында миномет расчеты командиры, разведчик. 1943-46 елларда фронт газетларында хәрби хәбәрче булып хезмәт итә. Аннары Япониягә каршы сугышта катнаша. Сугыш темасы соңрак аның бөтен иҗаты буйлап уза. Ул яшьлегенә туры килгән дәһшәткә һәм аның каһарманнарына берничә роман, повесть багышлый. Сугыштан соң Ғабдрахман Әбсәләмов җиңсезганып иҗади эшкә тотына. Ул 8 роман: Алтын йолдыз, Гази нур, Сүнмәс утлар, Ак чәчәкләр, Мәңгелек кеше, Күк күкрәр, Агыла болыт, Яшел яр романнарын, шулай ук күпләгән повестләр, хикәяләр, журнал мәкаләләре, тәрҗемәләр авторы. Тыгыз иҗади тормыш белән яшәвенә карамастан, Ғабдрахман Әбсәләмов гомере буе җәмәгать эшләре белән шөгыльләнә. 6-нчы чакырылыш СССР Югары Советы депутаты була. КПССның 22-нче съезды делегаты итеп сайлана. Сайланулы вазифаларыннан күп тапкырлар Россия һәм Татарстан язучылар берлекләренең идарә әгъзасы булуын, озак еллар Казан утлары һәм Дружба народов журналларының редколлегия әгъзасы итеп сайлануын да әйтик. Ғабдрахман Сафа улы 1979 елның февралендә Казан шәһәрендә вафат була. Яңа татар бистәсе зиратында җирләнә. Язучының гаиләсе турында берничә сүз. Демобилизацияләнгәннән соң 1946 елның апрелендә ул үзен үзбәк тылында көтеп алган сөйгәне Маһинур белән Казанга күченеп кайта. Сүз уңаеннан Маһинурның чыгышы белән татар морзаларыннан булуын, агасы Гыйниятулла Сали Әхмәтнең Харбин мәчетенең беренче имамы икәнен белдереп үтик. Яшь гаиләнең Казанда 2 балалары, уллары Булат һәм кызлары Ләлә туа. Ләлә Әбсәләмова инглиз теле укытучысы, Мәскәүдә яши. Аның ире атаклы джаз саксофонисты һәм композитор Алексей Козлов. Булат Әбсәләмов талантлы галим һәм педагог. 1995 елда 48 яшендә вакытсыз дөнья куя. Ғабдрахман Әбсәләмовның оныгы Альбина Булат кызы Әбсәләмова танылган шагыйрә, Казан журналының баш мөхәррире. Тагын бер оныгы Тимур Булат улы Әбсәләмов икътисад фәннәре кандидаты. Язучының вафатыннан соң да 40 елдан артык вакыт узды, әмма аның исеме онытылмый. Иң популяр әсәре Ак чәчәкләр романы буенча фильм төшерелде. Казан шәһәрендәге бер урам язучы исемен йөртә. Әбсәләмов урамын кисеп узучы Ак чәчәкләр Белые цветы бульвары шәһәр халкының яраткан ял урыны. Ғабдрахман Әбсәләмовның китаплары бүгендә кабаттан бастырып чыгарыла. Аларны яшьләр укый, интернеттан күчереп ала. Язучы бәхете шундый буладыр.